وإقام الصلاة وإيتاء. Qozan ратушасындағы пленар отырышта Татарстан мүфтиінің дұғасы ислам илләрінен келген қонақларына сәлемләу һәм изге тіләк болып яңгырый. Россия ислам дөньясы стратегик күзәлләү төркеменең пленар утырышын Мурат Хоснуллин башлады. Ул катнашучыларга Владимир Путинның котлавын җиткерде. Вновь столица Республики Татарстан радушно встречает гостей из многих стран. Россия мусульманнары халыкара элемтәләрне ныгытуга зур өлеш кертә. Бу көннәрдә Казанда уза торган форум моңа ачык мисал. Алга таба Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме һәм Казан форумының эшчәнлеге Россия эшмәкәрләр белән ислам илләре арасындагы хезмәттәшлекне тагын да ныгытыр дип ышанам. Бүгінгі отырышқа Россиядегі түрлі дин әһелләре жиылған Мәскәү һәм бөтен Россия патриархы Кирилл, Россиянең мөфтиләр шурасы рәисе Равил Хазрат Гайнетдин, мөселманнарның үзәк дини нәзарәте рәисе Тәлгат Таҗетдин да бирде. Владимир Путин карар нигезендә Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркемен Рөстәм Миңнеханов җитәкләй. Ул кунакларны сәламләп бүгенге утырышның әһәмиятен әйтте. Россия күп милләтле дәүләт буларак төрле дин вәкилләренең бергә яшәү тәҗрибәсенә ия ди. Дөньядагы сәяси һәм икътисади проблемаларны чишик дисәк, карашларның гына түгел, рухи кыйммәтләрнең дә якын булуы кирәк. Несмотря на все попытки изолировать Россию, изолировать не удалось. Примером являются представители более 80 иностранных государств, которые приехали к нам в Республику Татарстан для участия на форуме Казань-форум. Не случайно на территории нашей страны, России, в течение столетий мирно существует и взаимодействуют христиане, мусульмане, буддисты и иудеи. Рухи кыйммәтләргә таянганда Татарстан зур рольне уйный ала, диде ул. Ислам илләре белән динебез уртак, гореф-гадәтләр охшаш. Шуңа күрә дини белем бирү мәсьәләсендә элемтәләрне ныгыту бик мөһим. Хотелось бы также привлечь ваше внимание к необходимости всемирно развивать сотрудничество между Россией и исламским миром в сфере образования, в том числе и религиозного. Это будет способствовать лучшему пониманию религиозных ценностей в условиях глобализации и общецивилизационного кризиса. Важно наладить более тесные контакты между религиозными и светскими учебными заведениями России и государств-членов Организации исламского сотрудничества. Казан ратушасында узган әлеге утырышка Россия, Бангладеш, Иран, Индонезия, Төркия, Тунис, Мисыр кебек илләрдән 100дән артык катнашучы килгән. Әлеге чараның Татарстан башкаласында үтүе күпләр өчен үзе зур тәҗрибә. Чөнки нәкъ менә безнең республикада башка диннәргә түзем караш, төрле милләтләр белән уртак хезмәттәшлек һәм мөнәсәбәт башка бер җирдә дә юк ди монда килгән дәрәҗәле кунаклар. В этом городе мечети соседствуют с храмами, развивается мусульманское и православное богословие. Здесь христиане и мусульмане вместе трудятся на общую пользу. Хотел бы поблагодарить уважаемого Рустама Нургалиевича Миниханова, раиса Республики Татарстан. Мәскәү һәм бөтен Россия патриархы Кирилл республикада шундый дустана мөнәсәбәт булдырганы өчен Рөстәм Миңнехановка рәхмәтен җиткерде һәм бүгенге шартларда әлеге очрашуның Россия белән ислам дәүләтләре арасында элемтәне ныгыту өчен бик кирәкле мөмкинлек икәнен әйтте. Мы вместе с мусульманами на протяжении всей истории. Бүген без мусульманнар белән һәрчак бергә иңне-иңгә куеп яшибез. Бердәм булып үзебезнең ил үсеше өчен тырышабыз. Борынгыдан килгән әлеге уңай тәҗрибә бер-беребезгә ярдәм итәргә, таянырга нигез булып тора. Бер-береңә ышаныч булу бик тә мөһим. Бу Россиядәге искиткеч күренеш. Без алга таба да бу традицияны сакларга тиеш. Способствовал созданию совершенно особой атмосферы доверия и расположенности к диалогу друг с другом. Максатларыбыз бу юнәлештә, Аллаһка шөкер, бу көннәрдә чаралар бик күп булды. Иншалла кунакларыбыз разый булып кайтырлар дип өметләнәбез. Иншалла узакламый. Иртәгә дә имамнар җыелышы булачак зур. Диннәр арасындагы хезмәттәшлектә рухи әхлакый кыйммәтләр дигән төшенчә нигез булып тора. Оештыручылар тәкъдим иткән шул фикер Россия һәм гомумән бөтен дөньядагы бүгенге сәяси вазгыятькә туры килә. Гасырлар дәвамында Идел буе төбәкләре халыклары үзара тату булып, гореф-гадәтләрне саклап яши, ди Россия президентының вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров. В регионах округа действует свыше 3500 мусульманских религиозных организаций. Идел буе округында 3500 мусульман дини оешмасы бар. Хакимият органнары мусульманнарның дини белемнәре үсешендә һәрчак теләктәшлек күрсәтә. Татарстан бу юнәлештә югары дәрәҗәдә оешкан төстә эш алып бара, күп кенә төбәкләргә үрнәк булып тора. Мәскәү һәм Россиянең патриархы Кириллның катнашуы да бу менә ничектер әле
Бу форумны тагында бераз эчтәлек белән байыту дип әйтер идем. Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеменең чираттагы пленар утырышы быел Малайзияда узачак. Ул чара Владимир Путинның шул илгә булган визитына 20 ел тулуга багышлана. Шуннан соң Россия ислам конференциясы оешмасында күзәтүче статусы алды. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.